Кибет, дүкән. Тағы ничек әйтергә. Шул гына кірдім, алырға түрлі товар. Қара шәшлі бір егет йөри, товарны тәгәрмәш белән коляскада йөртә. Мен аны Түркиядан килгән дип түркчә өндәшсәм, ул миңа түркчә җавап бирә. Түрк малае дисәм, түркмән булып чыкты. Сөйләшеп киттек тә. Мен әйтәм, афарин, менә мактарга була, мен әйтәм, тырышып эшләп йөрисең. Кайсылары бар, мәсәлән, шул яманлап әйтәсе килми, үзбәк халкым юк. Аларда бар, күп монда эшчеләр тирен куеп йөриләр шулай. Мен ул бер видео ясаганда әйткән идем, тирен куеп йөргән безгә шул мигрантлар атага безгә кадерлерәк дип шун кебек әйтәсем килә. Алар килеп монда шул авыр эштә эшләп бирсә шушындый. Әнә берсе үзбәк кардашыбыз идән юып, берсе парикмахер, менә шул түркмән малае, менә бу монда ни грузчик нәрсәме инде кибеттә товарларны ташып йөри инде анда. Мин анда теге товарлар сатып алдым да, шуңа күрә инде видео төшерәлмәдем дә. Ул телиме, юкмы, кем белә. Сөйләшеп тордык үз телебездә. Мин татарча сөйләдем, төркчә бераз сөйләдем, ул аңлады. Кайдан түрк телен беләсең? Мен әйтәм, Төркиягә бардым. Шунда казак телен бераз яхшы беләм. Шулай сөйләшеп тордым да. Монда төркмәннәр кайда бар? Җитәкчеләре Казанда, Випота, Гилди, шулай. Һәм монда төркмәннәр эшләп йөриләр. Тырышып дип сөйләдем. Шунда инде әйтәләр урыс телендә иллюстрация. Шулай әйтәсе килә иллюстрация, мен ага иллюстрация кебек китердем дә, мен әйтәм, менә безгә килеп алар авыр эшләрдә эшләп йөргән егетләр, аларга рәхмәтне белдерәсем килә, чөнки алар файда китерә безгә. Менә сәүдәдә катнашып йөриләр, бик күп. Алар икенче төрле безгә карый, бернәрсә алмасмы дип, сатып алып алмас дип бәйләнеп, мен аның янына үтеп барганда хатта карамыйм, ул миңа шул ук бәйләнә башлый. Менә монысы сатып ал, моны сатып ал дип. Тегендә бездә базарда үзебез бер гәүдәле, зур гәүдәле татар тора. Ул инде 60-ка килгән. Менә шул сата белми, шуңа күрә җитештермиме, сата торган әйберен нәрсәме. Янында барында башкорт, мәсәлән, ул 2 бакчасы бар, хатынын мактадылар, бигрәк күп нәрсә эшли ди, төрле нәрсә. Мен әле кичә генә шуннан тавык йомыркаларын сатып алдым, 2 дистә. Хатынын мактадылар, шулай бик эшкә тырыш ди. Менә үзебезнең татар эш таба алмыйчы, базарда тора, эшсез. Булар килеп сәүдәгәр, мәсәлән, ул ягәрдә юнлы сәүдәгәр булса, ул безнең сәүдәгәрләргә караганда, мәсәлән, уңган булса, юк, алар бәйләнеп, әйттем бит әле, ничә тапкыр 20 дәнә, мәсәлән, шул пахлава, мен әйтәм, әнә түркнең кафесына кер, теләсәң икәүне сатып бирәләр, теләсәң берәүне, теләсәң өчәүне. Ул миңа кирәк, мен әйтәм, 20 дәнә кемгә кирәк, ул мен әйтәм, ул хәзер гаиләләр зур түгел. Шул пенсия чыккан әбиләр, хатта кибеттә, мен әйтәм, күрдем, кичкенә генә бернәрсә алалар да. Бу анарга 20 кирәкми, башың эшлиме, мен әйтәм, син аны халыкка кирәкми андый нәрсә. Аңламыйлар, тик бәйләнеп, алалы зинхар дип бәйләнеп торалар. Алар уйлый, күпме бәйләнсә, имеш шунда акчасы күбрәк керә дип. Менә шул базарда, шул мәсәлән, татар иркәге дә тора, шул бәйләнә, менә бернәрсә алмыйсың. Менә себеркеләр сатадыр. Мен андары ала идем. Ул менә хәзер мунчага йөрмисең. Мен әйтәм, мин мунчага барсам, анда ирләр штансыз, трусиксыз яныңа тора да, я хатын-кыз йөри идән юып, гәүрәтен күрсәтеп, теге күкәйләрен күрсәтеп яталар шул эскамьяда, оялмыйчы. Шунда теге пар дип кирсәң, анда сине себерке белән тора да, шул күкәйләрен чабындырып, сиңа шуннан күкәйләреннән тире ишә битеңә, әллә нәрсә, әле төрле ширләр ди, әшәке бигрәк кабахәтсез инде шулай халык ачуым килә, шунда мунчага баралар да, бер дә тәртип сакламыйлар, шунда кыланалар. Кайсылары барып, анда бик күп кеше сыра ишәләр шунда, аракны яшереп ишәләр, сыраны ишәләр. Мин алар җитәкчесен беләм, әмма миңа ул нәрсә кирәкми, мен теге
вакытында сөйләгәннәр иде. Теге кызу килә кайдан, шунда кызу килгән җиргә анда асбесттан ясаган бер изоляция ясап куйган. Миңа халык әйткән, ирләр, менә шушы зыян китерә, ул токсичный дип. Мен аны җитәкчесенә барып әйттем, ул мине чөнки белә. Калганнар нәрсә миңа, ул нәрсә? Гел килгән сайын ирләргә полиция чакыртып торсынмы? Алар бит йөрми башлыйлар шунасын. Анда сыра эчәргә ярамый, бу яра. Алар хатыннардан качып, бераз ял итәс киләләр. Мунчага барып, көн буена шунда вакыты уза, шунда сыра эчеп, сөйләшеп утыралар алар. Әйе, шуңа күрә мин инде ничек атасагыз, мужская солидарность дисәгез дә була. Мин аларны инде артык да гаепләсәм дә, артык алардан таләп итә алмыйм. Менә сез, менә бу җитәкчеләрдән. Чөнки халык йөрми башласа, алар акчасыз кала инде. Инде нишләсең инде менә. Элек вакытында булган иде, шишәмбе көнне атаганнар иде, мусулман көнне дип. Анда бер барган идем мин. Инде шорты киеп, ул инде тиземә хәтле җитеп тормаган аз гына, анда миңа бәйләнделәр, ул тизеңне явып торырга тиеш, нәрсә. Мин уйлап торам, элек сез эчеп йөрдегез, әллә кем булып, хәзер инде бигрәк супы булып, инде әллә нәрсә таләп итәсез, не кирәк? Менә шулай. Ни? Анда шул мунчаны инде бераз тагы әйтим дә, бүтән темага күчербезме? Төп теманы дәвам иттербез. Türk нинде таджик баласы бер егете мен белән мунчага барас килгән иде. Мин аны түләдем, үзем акчам чыгардым. Ул барып утырган иде, скамьяда күрде, диләр күкәйләр шалтыратып утырганга куркып китте дә, мин мунча кирмим диде дә, минем акча җилгә очты инде. Шунда барып билетны тапшырып кире акчасын алырга кирәк иде. Хәзер ул арзан түгел, 400-га якын акча һәр билеты инде шундый. Нәрсә әйтәс килә? Килеп эшләп йөриләр, Аллага шөкер. Ул менә шул хатын кызлар эшлиләр, әмма шул Усак Азиядан килгән алар безнең үзебезнең мусулман кардәшләребез, мәсәлән, шул килсен дә, мәсәлән, шул хатын кызлар эшлиләр, идән юып, анда эшләре бик катлаулы, авыр. Шунда килеп ир кеше, ир мунчада ирләрнең бүлегендә эшләсә, минемчә, ул менә кул шапылдатып аплодисмент урынча мактарга була. Юк, алар бара базарда сәүдә эшли, әле бәйләнәләр. Бер вакытта мин шул таҗикларны башта алар эшли башлаганнар, базарда мин китеп барам, алар Иван дип урысча мыскыллап минем аркама нәрсә кычкыралар. Хәзер инде алар инде супы гына булып йөри, йомшак кына сөйләшәләр, беләләр кем икәнне. Мин алар турында китап яздым, аларның илләренә бардым, аларның өлкәсенә бардым, аларны беләм нинди товар сата, шуннан күренеп тора. Әгәр дә җимешләр сатса, алар инде Сагдия вилаяты, Сухт вилаяты мәсәлән, әгәр дә кием салым, аяк кием сатсалар, алар инде шул теге бүтән өлкәләре бар, шунда шул яклардан Хатлонский, фәлән шуннан киләләр. Алар бераз миннән шикләнеп хәзер торалар. Мин әйтәм, сез менә хатыннарыгыз хатта белми, ул шәригать буенча хатыныгыз, әгәр сез монда икенче хәләл җифет алдыгыз, монда торасыз. Тегендә хатыннарыгызга, балаларыгызга акча җибәреп торасыз. Хатыннарыгыз белергә тиеш. Сез монда өйләнеп торган шәригать буенча хатын кыздан мин аңладым, шулай яшереп тотырга ярамый, икенче хәләл җифетең булсаң дип. Менә шулай әйтәс килә. Шул базарда алар элек мине мазаклап, мыскыллап, урыс Иван нәрсә дип аркама кычкырып, мин уйлап тордым, әгәр дә бүтән бер кызу кеше булса, дуслар белән килеп, йодрыклар белән маңгайларына кундырып китерләр иде. Анда да бер шәле таныш нәрсә дигәннән исеме, берсе Курбанали, берсе Имамали. Шул Курбаналисе вакыт сатып торадыр. Шунда бер исерек татар килде дә, бер нәрсәсен урлашырга уйлаган иде. Бу аны куып җыеп, әллә бер урдымы, юкмы, урдымы тартып алды. Мен әйтәм, синең бәхетең ул исерек. Дуслары килеп сине урсалар, син менә монда хәзер хуҗа булып йөрисең, әйтәм. Ул дөрес түгел. Чөнки ул бит монда тора, ул яри менә урлашкан кеше. Урлашкан кеше ул инде ничек инде лайыклы, аны килеп бер сатучы кундырса да, аны тагы да уйлыйсың, ул бит полиция чакыртты, менә фәлән дип. Әллә ничекме, ниме, аблай барып
кішінеге қол көтеріп, қинап нәрсәме дұрыс түгілдір бәлки. Шуны айтасы келе. Келгәш, шул түркмен малайына айтам, менә син афәрин татар тілін аңлыйсың әйтәм. Қайсылары білмейлер, шул хатта Түркменстаннан келген татарлар шул педагогия университетінде оқыған бірінші татар малайы бірсі де білмей, бірсі шаш тарашқанаға келді, шашын алдырып отырды, ол да татар болып шықты, татарша білмей. Мен айтам, түркмен тілі білен татар тілі бек яқын, ник сен білмейсің аны? Түркмен тілін білесің, білем де. Мен айтам, ник сен білмейсің? Не? Орыс тілін біле, түркмен тілін біле, татар тілін білмей. Атасы да, анасы да татар. Міне жамағат біздің халық шулай өзі-өзін тілін бітіріп, санға соқмай, керекмей де, ақша тігіп тамақ тойдырмай, әлі базарда қайсы уақытта татар қатынлары сауда эшләгән, ақша кетіремі де, шүнкі саудагерлер гіл ойында ақша міне, ақша кетіремі. Әгер де ертеге аларға татар тілінде сөйләшкән үшін элек болған иде бір мезгіл. 90 жыллар башларында фикір депутатлар тарафынан менә кім екінші шул бірінші болды мұлақты дәулет тілі, татар тілі үшінде шуны қоллана, шунарға қызмет хақына біраз ақша үстерге керек деп. Алар үйренір иді. Бұлайлар не керек меңе деп тіліне үйренесі келмей міне. Шул қайсы уақытта аптырап тұрасың, неше ел дәуірінде тұрып, үйренесі келмейлер, құрмет етмей, мен айтам, айдағыз мен сіздің еліңізге барайын да, тұрын да, гіл орысша сөйлешім. Я татарша сөйлешім, сіздің тіліңізде сөйлешмейм. Неше қарар едіңіз? Шул білей. Жоқ, әлі мен айтам, сіз бізні түбән деп көресіз ме, кемсітірге ойлайсыз ме? Нешексіз ме? Мен айтам, біраз ешмасам, аз-маз болса да, қайсылар бар. Таджиклар хатта, тілі біз түркі халықларының тіллеріне қарағанда, бізде таджик тілі білен азырақ ортақ сөздер. Әмме шуан қарамастан барасың, алар қайсылары тырышалар, анда-санда бірінші татар сөз қолланырға. Анда да көңілге шатланып, көңілге шат ята міне, шат болып шул тіге иштсаң өзің татар тілінде. Неттір міне шул бик дәрежесін түшіре башладылар тағы тілімізден. Шул келіп, мұна енді татар халық янына келіп, әмма негедір енді тілімізге құрмет көрсетес келмейлер. Алар бит яш кішілер келелер, яш кішінің башы шлей, ол бірнеше жүмле үйренсе де, әлі әни мәрхум айтады, бұғын түсіп қалмас әлді. Шон көбік бұғы түсіп қалмай, әгерді татарша бірнеше жүмле үйренсе. Міне мен Таджикстанға бардым да, анда үйрене башладым. Қазір міне мұнда Татарстанда тұрып, Таджикстанда мен икатына болдым деп барысы. Шынасы қайттым да, Татарстанда таджик сөздерін үйреніп, бірнеше жүмле исәнләшу, шумо чехил дустанези, сози деп сұрайсың, мешават, на мешават деп, тағы неше жүмле айтасың, алар көңілі болай. Мен келіп алармен сөйлешем. Алар меніп тілде сөйлешмейлер. Шүнкі керек ме аларға. Қайсылары башлары ішлеген егітлер бар, тігі құры жемеш нәрсе сатып тұралар. Анда келсе, татар кішісі, әбейлер, апалар, абайлар ма, білмейм, әбейлер апаға бигірек, алар нешіктір татарша тұрышалар бір нәрсе әйтерге. Хәм тігілер татарша сөйлерге тұрыша, әбейлер, алар аңларға тұрыша. Міне шуындай әйтесі келе, бір-бірізіне аңларға тұрышық. Тур айтсаң да, екінші мағыналы айтсаң да, орысша айтмышлы и в прямом, и в переносном смысле. Шундан тамам, исен сау ерегіз, ихтибарыншы рахмет.